Татар-Информ агентлыгында якынлашып килүче изге Рамазан ойын уздыруга багышланган матбугат конференциясе булды. Татарстан дини нәзарәте вәкилләре ураза, ифтар мәҗлесләрен, хәйрия чараларын оештыру, фитр садакаларын җыеп өләшү һәм изге ойның башка көнүзәк гамәлләрен тәфсилләп аңлаттылар. Быел Рамазан ое 13 апрельдә башлана. Бу көнне мөселманнар уразага керә. Беренче тәравих намазы 12 апрель көнне ястү намазыннан соң укыла. Гает намазы 13 майга туры килә. Татарстан мөфтиенең рәсми органнар белән эшләү буенча урынбасары Илфар Хәзрәт Хәсәнов Рамазан аенда тәравих намазы санитар-эпидемиологик вазгыятны күз уңында тотып укылачагын әйтте. Мәчетләрдә социаль дистанция сакланачак, сулыш органнарын саклау өчен битлекләр кулланырга кирәк. Ифтар мәҗлесләрендә 100-гә кадәр кеше катнашырга рөхсәт ителә. Шулай ук Рамазан изге гамәлләр ае хәйрия марафоны да башлана. Дини нәзарәтенең зәкят фонды һәм мәчетләр төрле хәйрия чараларын игълан итә. Тернеклендирүү үзәгенә килеләр начар күрүчеләр һәм күрмәүчеләр Россиянең төрле төбәкләрдән шушылар өчен тернеклендирүү курслар башлана. 12 апрельдә Рамазан ае буена алар дәвам итәчәк һәм шушылар өчен һәм мәхәллә халкы өчен ифтар мәҗлесләрен үткәрербез. Монда урыны җитмәгән кешеләргә без шуннан тыш 1200 ланчбоксларны өйләренә хәтле таратабыз. Шулай итәбез. Аннары безнең тормыш юлы акциясе дәвам итә бит. 500 шушы Рамазан айында 500 ризыклар наборларын таратырбыз шушы начар хәлдә булган кешеләргә.